عن ابن عمر قال أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي الناس أحب إلى الله. Ibn Umar, yani Umar ibn Xattabның улы Абдулла хабар итә, бер вакыт бер кеше пәйгамбәрбез янына килеп әйтә: "Эй Аллаһның элчесе, Аллаһ каршында Аллаһның иң сөйгән кешеләре кемнәр алар?" ди. Аллаһның иң сөйгән кешеләре кемнәр алар ди. Ва айюл агмали ахаббу ила Аллаһ. Һәм шулай Аллаһ каршында иң яраткан гамәл нинди ди? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Аллаһ каршында иң яраткан кеше ул да булса кешеләр өчен иң файдалы булганы. Кешеләр өчен иң файдалы булганы, ягъни кешеләргә иң күп файда китергәне. Ва ахаббул агмали ила Аллаһи азза ва джал сурурун юдхилуху алал муслим. Һәм Аллаһ каршына иң яраткан гамәлләрдән булып тора, ул да булса үзеңнең кардәшеңә сөенеч китерү, үзеңнең кардәшеңне сөендерү. Ау якшифа ганху курба, ягъни кардәшеңнән аның нинди дә булса авырлыгын алу, ягъни кайгысын бетерү. Кардәшеңнең нинди дә булса кайгысын алу, кайгысын бетерү. Ягъни аның бер авырлыгы бар икән, шушы авырлыкта аңа булышу, бер кайгысы бар икән, шу кайгысында аңа булышу. Ау яқди ганху дейнән, ягъни аның әҗәте бар икән, аның өчен әҗәтен бирү, ягъни аңа әҗәтен кичерү. Ау ятруду ганху җуган, ягъни әгәр дә ул аш икән, аны ашату. Булар барысы да кардәшеңә сөенеч китерү. Аны ашату. Вали анна амшия ма ахин фи حاجة أحب إلي من أن أغتكف في هذا المسجد يعني مسجد المدينة شهرا. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Миңа ди, кардәшем белән аның хаҗәтен үтәү өчен бару мәчеттә бер ай, ягъни Пәйгамбәрбезнең мәчетендә бер ай игътикафта булуга караганда сөеклерәк" ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. "Ва ман каффа гадабаху сатараллаһу гауратаху." Һәм кемдә кем үзенең ачуын баса икән, Аллаһ субханаху ва тааля аның кимчелекләрен, аның оят җирләрен каплый. Ягъни аның кимчелекләрен башка кешеләрдән яшерә. Ва ман казама гайзаху ва лау ша'ан ямдияху амдаху мала Аллаһу qalbahu раҗа'ан яумал қияма. Һәм кемдә кем үзенең ачуын баса икән, әгәр аңа берәр кеше аның ачуын чыгарып, һәм ул бу кешегә җавап бирә ала шундый ук ачу белән, шундый ук явызлык белән, ләкин ул үзенең явызлыгын, үзенең ачуын тотып кала икән, Аллаһ субхана тааля кыямәт көндә бу кешенең йөрәген өмет белән тутырыр. Ва ман маша мага ахихи фи хаҗатин хатта татахайя лаху асбата Аллаһу qadamahu yawma tazulul aqdam. Һәм инде берәр кеше үзенең кардәше белән аның хаҗәтен үтәр өчен бергә бара икән, һәм ул аның хаҗәтен үтәгәнче аның белән бергә була, аңа булыша. Аллаһ субхана тааля бу кешенең табаннар тайган көнне ныгытачак. Ягъни кыямәт көндә бу кешенең аякларын, бу кешенең табанын ныгытачак. Фаинна су'ал хулуqi юфсидул гамал кама юфсидул халлул гасал. Шынныкта начар хылык яхшы гамәлләрне боза. Шынныкта начар хылык яхшы гамәлләрне боза, ягъни начар хылыклы кеше яхшы гамәл кылса даган, аның шушы начар хылкы аркасында шушы гамәлләре бозыла. Ничек әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям? Шынныкта начар хылык яхшы гамәлләрне уксус балны бозган кебек боза диде. Уксус балны бозган кебек боза. Менә уксусны балга уксус саласың икән, бал бозыла. Һәм шулай начар хылык яхшы гамәлләрне шулай боза. Начар хылыклы кеше яхшы гамәл кылса да, шушы аның начар хылкы аның шушы гамәлләрен боза. Баракаллаһу фикум. Һәм инде шушы урында иншаллаһ тукталырбыз.